Раз біздің халық мына шул договор менен тыраса келе, тырысын. Бізді бит енді по конституции демократия страна тұрабыз бит. Шулай бит енді по конституции. Шуның үшін ничек халық хочет мене, как референдум, шулай ничек етергейін таған татарша мене тыраса шулай келе, шул договор белән біз будем отставить. Біз бит енді айттаңын айтам. Мен Госдумаға мені избирательлер, мен бит енді халық мені избирает. Шуның үшін мен халық отставить интересы дейіш. И біздің регионның отставить интересы дейіш. Шуның үшін әйтер екен отставить, біз отставить. Мында өзіңнің мнение бұларға дейіш түгел. Председатель партии Владимир Жиринович шулай әйті. Каждый регионда тұрға керек по законам и традициям, шул регионда ниш қоясин анда нашли-біз. Если мен координатор Татарстанского регионального отделения, значит, у меня бар өзінің нюансылары. И мен должен не идти против ветра теге анда инде барға, а ниш халық біздің, Татарстан халығы сырый. Нәрсе ничек кетесі келе. Шуның үшін біз енді против маға бізге шундай полномочияларын берелер Мәскеуден. Біз бит енді көп налогларын жіберебіз Мәскеуге, конечно, көбірек анда жіберебіз. Шуның үшін шоба бізге тырға сырап жермеске Мәскеуден оптырылар. Бит хәдір ничек була. Біздің Единая Россиядан жіберелер анда депутатларны хәдір Мәскеуге. И главный показатель менә шул депутатларның Госдуманың, біздің представительларның кім неше ақшаны торта Мәскеуден тағын Қазанға, Татарстанға. Міне показатель. Мен бит ул отчетларны қарайым, когда алар жиылалар, сөйлешелер. Шуның үшін алай буларга тиеш бит инде. Депутаты Госдуманың ул бит закон буенча эшләргә тиеш. Халык өчен тырышырга тиеш. Бюджет өчен түгел бит. Налог бездә калсын. Пускай безгә халык кирсен. Менә безнең 4 миллион монда халык Татарстанда. Тагын күбрәк килсеннәр. Монда яхшырак булса, чем икенче регионнарда. Килсен. Безнең налоглар безнең бит. Без аны эшләгән. Ул бит производительность труда, безнең полезный ископаемый добавить иткән. Шуның өчен бездә, мин аның өчен, чтобы бездә налоглар калсын күбрәк безнең регионда. Мин сезгә шулай әйтәм. Менә минем бар туганнар Кайшылар преподаватель мәктәптә эшлиләр, учитель булып, укытучылар булып эшлиләр инде. Менә алар да әйтәләр, мин алардан сорыйм. Менә рус телен ничә сәгать бара, ничә сәгать татарча бара. Алар әйтә, кайдыр равный бара, одинаковый бара, кайдыр татарныкы күбрәк тә. Мин бит аналарга әйтәсем килми, бездә бит инде менә ничек инде, бөтенесе руслар да гына өйрәнергә тиеш, бөтен халык, татарлар гына түгел. Менә мин үзем укыдым да Советский Союзда, безгә бит инде татарча факультативно булдым. Но аннан бит инде, что факультативно булгач, мин татар телен бөтенләй онытмадым бит инде. Җөрим бит инде, традицияларын беләм бит инде. Миңа интересно булса, безнең бөтен урамнар, менә татарча башлана, русчада язылган, бөтен җирдә мәчетләр бар, бөтен безнең мәктәпләр специализированный бар, безнең институтлар бар специализик татарча. Нәрсәгә аларны напрягать итәргә? Менә мин, как руководитель ЛДПР барам администрация президентка, анда утыралар, которые курируют менә эшлиләр политические партии, общественно-религиозные деятельләр белән. Татар кешеләре, мин татарчалар белән сөйләшәм, алар миңа әйтәләр, Марсель Иванович, без татарча белмибез, әйдә русча. Если алар да белми, кемгә кирәк ул менә татарский язык? Кемгә кирәк? Мин бит әйтмим анатырга. Аны кирәк бөтен җирдә вычеркнуть итәргә. Юк, итсеннәр. Хәзер бит нагрузка мәктәпләрдә булай да зур. Хай-тек, интернет, нәрсә генә юк. Именно шул кешегә напрягать аны татарский язык белән, аннары нервысын әйтергә, егәне бирергә, мин аны читәм, это перебор инде.